Исмәгыйль бәк олуг зат. Русия мөселманнарындагы нинди генә милли, мәдәни, мәгънәви бер хәрәкәтне алмагыз, аның башында торучысы Исмәгыйль Гаспралы булыр. Минем уйлавымча, ул чыгарган Тәрҗеманның без татарларга бөтенләй бәйләнеше юк. Аның теле дә безнең телемезгә бөтенләй кире бер кырым теле. Мин Казанны, Тәхетепай һәм Казан арты татарларын шушы көнгә кадәр милләтен югалтмаган вә киләчәктә дә югалтмаячак төп халык дип саныйм. Милли әдәбиятыбыз да фәкать шулар телендә генә, шулар рухында гына булуын телим. Мин, гафу итегез, Гаяз әфәнде, сезнең дә ул сөйләү урынына сүләүләрегезне, Мәҗит Гафуриның булмый урынына булмайларын терпеть не могу. Барысы хак, безнең әдәби тел бер булырга тиеш. Исмәгыйль әфәнде төрек-татар милләтене сипли торган көчләрнең гарәптә икәнен сизде. Ул гарәпкә таба дип яңа бер илһам алды. Шуны аңлатыр өчен гәҗитә ясауга бөтен көчен куеп, Тәрҗеманны алга чыгарды. Әйе, Тәрҗеман инде ул ялгызы чапканда үз кыйрыгыннан да алда чапкан ат шикелле, безнең дә күзебезгә гел алда төсле күренә иде. Ләкин шөкерләр булсын, хәзер инде мәйданга Таң йолдызы, Фикер, Вакыт шикелле тагы да өлгер атлар төште. Без инде Тәрҗеманны да алар скачкасына кушып карадык. Менә шунда инде кемнең алда, кемнең артта икәнен күрдек. Я Алла! Тукай ни әйтсә дә, барыбер Тәрҗемән бабай тәрбиясендә үскән әдип. Баягы дәвер барыбыз өчен дә тәҗрибә һәм гыйбрәт туплау дәвере иде. Һәр милләтнең башыннан үткән каләм сынау дәверен без дә үткәрдек. Хәзер инде каләмнәр сыналды. Безнең матбугат дүрт мәртәбә кыстыргыч астына кысылган шул. Военный цензорлар, гражданский цензорлар, миссионерлар, дүртенче мәртәбә үзебезнең шпионнар. Менә шул дүрт агу белән агуланмаенча дөнья йөзе күрми бит безнең матбугат. Хәзерге милли матбугат авырлыклардан, газаплардан котылсын иде инде. Юлларында бер ак юллар гына булсын иде. Тонда Себер, Казанда Аң, Кояш басмалары чыкты. Петербургта, Петербургта пайтәхет кояшы туарга тора. Казанда тагы Хокук вә Хәят башланыр дип сөйлиләр. Милли матбугатымыз салмак адымнар илә булса да, алга таба атлавында дәвам итә. Ни диярсез, Тукай әфәнде? Мин милли матбугатыбызга җиңел юл теләмим. Чөнки аның җиңел булмаячагын бик яхшы беләм. Җиңел юлдан бару, зәгыйфь, мескеннәр өлеше ул. Бары тик сынаулар гына һәр кешенең, һәр милләтнең һәм әдәбият сәнгатенең никадәр көчле вә куәтле икәнен күрсәтә ала. Сез дә татар матбугатына озын гомер теләгез. Шул авырлыкларны җиңеп чыгарлык көч һәм куәт теләгез. Озын гомер теләгез. Валлаһи шулай! Тәрҗеман салган нигез ныклы булсын! Бүгенге милли матбугатыбыз нурлары киләчәктә якты утлар булып кабынсын! Вәссәлам! Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать! Исәнмесез, әдәбият, сәнгать сөюче дуслар! Без бүген бирегә гаять мөһим вакыйга уңаеннан җыелдык. Татарстанның һәм бөтен татар халкының иң абруйлы, иң затлы журналларының берсе, данлыклы Казан утлары үзенең 100 еллык бәйрәмен билгеләп үтә! Татар матбугаты аңарчы да булган, билгеле. Шул исәптән калын журналлар да. Әле Гасыр әл-Җәдид, Вакыт, Шура, Аң, бу исемлекне бик озак дәвам итәргә мөмкин. Әмма Казан утлары тарихын Безнең юл журналыннан башлау гадәткә кергән. Бу басманың тәүге саны 1922 нче елның май аенда дөнья күргән. Һәм, әйткәнебезчә, бу вакыйгага бүген төгәл 100 ел тулды! Бәйрәм кичәбезнең рәсми өлешен башлап җибәрер өчен сәхнә түренә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готыф улы Әхмәтовны чакырабыз. Бу чәчәкләр гөлләмәсе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы исеменнән Казан утлары журналы коллективына бирелә. Хәерле кич, кадерле дуслар! Иртәгә бөек Тукаебызның туган көне. Ә Габдулла Тукай ул безнең туган телебезнең символы. Һәм менә без һәрберебез сезнең белән бүгенге менә бу чарадагы очрашу кунаклары да, сез кадерле шуның белән дә, шуңа күрә сүземне кадерле дип башладым, ә сез телебез сагында торучылар. Һәм аны кадерләп, хөрмәтләп, аның әдәби матурлыгын, нәфислеген танып һәм күңел аша үткәреп, шуның белән яши торган милләттәшләребез. Бу очракта безнең үзенең гасырлык тарихы белән билгеле булган бүгенге юбиляр журналыбыз да нәкъ менә телебез сагында торучы. 100 еллык тарихлы журнал, ул димәк безнең 100 еллык илебез язмышы дигән сүз. Никадәр әдәби мирас бу журнал аша үткән. Һәм ул аны түкми-чәчми, вакытында эләктереп җыеп алып, басмага салып, үзенең укучысына җиткерергә тырышып яшәгән фидакарь хезмәт еллары. Инде үзенең тамагы ачлы-туклы булуга карамастан, рухи ихтыяҗ эчендә һәм шушы әдәбият белән бергә тиңдәш яшәгән милләттәшләребез кирәк булганга сугыш чорында да үзенең басмасын югалтмаган менә бу искиткеч тарихи журнал. Әлбәттә, рәхмәтлебез аңа бүгенге көн өчен дә, чөнки бүгенге һәм туксанынчы елларда башланган вазгыятьтә дә инде бик күп төрле мәгълүмат чаралары барлыкка килүгә карамастан, үзенең төсен, йөзен, кыйбласын югалтмаган бу журнал бүген дә үзенең юлын тапкан һәм бүген дә безнең милләттәшләребезгә, телебезгә, милли традицияләргә, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә хезмәт итә. Шуңа күрә ихлас күңелдән менә сезнең барчагыз исеменнән, инде сез барыгыз да биредә аны хөрмәтләп килгән безнең кунакларыбыз, шушы журналыбызның үткәне, аның бүгенгесе һәм аның игелекле эшләре өчен аңа бер хөрмәтләп рәхмәт әйтик әле. Инде рәсми өлешкә күчсәк, менә шушы безнең телебез сагында торучы юбиляр журналыбызга республикабызның Президенты Рөстәм Нургалиевичның һәм республикабызның Дәүләт Советы җитәкчесе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшинның Рәхмәт хатлары бар һәм менә респу бу безнең журналыбызның җитәкчесенә Рөстәм Гали улы биредәдер инде ул, мин аны күргән идем, без очрашкан идек һәм аны бирегә чакырып, шушы бүләкләрне безнең бу иҗади һәм фидакарь коллективыбызга тапшырыйк. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чараларын үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Татмедиа акционерлык җәмгыятенең Казан утлары журналы редакциясе филиалы коллективына Татарстан Республикасы Президенты Рәхмәт хаты тапшырыла. Коллектив шулай ук Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Әлбәттә, Казан утлары ул безнең әдәби Журналыбыз буларак, аңа эчтәлекле, тамашачы кабул итәрдәй, ул һәм тыңлый торган, яратып укый торган, әлбәттә, язмалар, шигырьләр, повесть, хикәя, романнар кирәк. Ул романнар язу өчен безнең көчле әдипләр, шагыйрьләребез кирәк. Ул шагыйрьләрнең бу язмаларын белән танышып, аны кызыксынып, яратып укысын өчен безнең милләтебез, татар халкыбыз кирәк. Менә киләчәктә дә шушы чылбырга кечкенә генә дә чатаклык китермичә, бар халкыбыз бердәм булып, матур булып, телебезне, халкыбызны яратып киләчәктә дә илне-көнне сөендереп яшик әле. Ә журналыбызны ихлас күңелдән юбилее белән киләчәктә дә игелекле хезмәт итсен. Марат әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Казан утларының яктысы һәрвакыт, һәр чорда җиһанның бик күп кыйтгаларына барып җиткән. Тугандаш халыкларны татар әдәбияты белән таныштырган. Мөһаҗирлектә гомер сөргән милләттәшләребезгә җан азыгы булган. Чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәп иҗат итүче кардәш әдипләр бу көннәрдә республикабызның, халкыбызның Казан утларының кадерле кунаклары. Алар шушы залда безнең белән бергә, әйдәгез әле аларны алкышлап узыйк әле. Маркабай Аматов, Кыргызстан Республикасы Ала-Тоо журналының баш мөхәррире, Кыргызстан Республикасының халык шагыйре. Илгар Түрк углы, Әзербайҗан Республикасының интеллектуаль хокук үзәге директоры, Бөтендөнья төрки язучылар берлегенең киңәшмә әгъзасы, шагыйрь. Әскәр Кадуев, Кабарда-Балкар Республикасы Мәңге тау журналының баш мөхәррире, Карачай Республикасының халык шагыйре. Сәйяр Камшыгы, Казахстан Республикасы Алтын сака нәшриятының баш мөхәррире, шагыйрь. Гавриил Андросов, Саха Республикасы Чолбон журналының баш мөхәррире, шагыйрь. Айгиз Баймөхәммәтов, Башкортстан Республикасы Шоңкар журналының баш мөхәррире, язучы. Бәйрәмебезгә ямь өстәгән өчен бик зур рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Алга таба да бергә булыйк, бердәм булыйк. Халыкара конкурслар лауреаты Рузилә Бәдретдинова. Журнал оешу турында сөйләгәндә иң әүвәл күренекле әдип, галим, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Галимҗан Ибраһимовны искә төшерергә кирәк. 20 елларда вәзгыятьнең никадәр катлаулы булуына карамастан, ул үзенең абруе һәм саллы дәлилләре белән республика җитәкчелеген гыйльми-сәяси, әдәби-иҗтимагый журнал нәшир итәргә күндерә алган. Илнең хәрабәләрдә яткан вакыты. Иске дөнья җимерелеп ташланган, яңасы корылмаган әле. Кая барасы, ничек барасы, кайдан барасы? Тоташ томан эчендә чалынган нәзек нечкә сызыкка төртеп, бер төркем зыянлылар әнә безнең юл диләр. Безнең юл, турыга. Исеменә күрә җисеме шул. Әлеге йомры гыйбарәнең дөреслеккә никадәр туры килүен без Казан утлары тарихында аерым ачык күрә алабыз. Күрәсезме шәрык ягын, Тезелеп торган матур илләрен, Борма-борма киткән тугайларын, Хәтфә кебек яшел җирләрен? Күрәсезме эссе сәхраларын, Иксез-чиксез комлы чүлләрен, Челтерәп кенә аккан чишмәләрен, Көзге кебек тонык күлләрен? Күрәсезме сулы урманнарны, Башы күккә тигән тауларны, Искә төшерә үткән заманнарны, Арысландай көчле яуларны? Әнә шунда, биек таулар арасыннан, Боргаланып күренә безнең юл. Киткән аның очы әллә кая, Шактый ерак, байтак озын юл. Бармы анда юл тапмаган, юл адашып калган мескеннәр? Теләсәләр әгәр якты ак тормышны, Тизрәк безнең юлга килсеннәр. Бергәләшеп үтеп безнең юлдан, Бер бәхетле илгә җитәрбез. Шунда гына һәммә дуслар белән Рәхәтләнеп бәйрәм итәрбез. Алар эшли, күптән эшли инде тимер куллы даһи эшчеләр. Айлар, еллар үтә, һаман шунда, даң-дың, даң-дың нидер эшлиләр. Төн уртасы, эшче уйлап ята җир өстендә җәннәт төзергә, көчле кулы белән табигатьнең барлык богауларын өзәргә. Табигать тә аңа баш игәндәй төн карасын вата, тарата, нурлар түгеп шунда, көлә-көлә күк читендә ашыгып таң ата. Ә алар эшли, күптән эшли инде, тимер куллы даһи эшчеләр. Айлар, еллар үтә, һаман шунда, даң-дың, даң-дың нидер эшлиләр. Яңа җәннәт җирдә төзелде дип, Җибрил күккә хәбәр китерде. Мәгърур патша, көчле күк алласы, әүвәл көлде, соңыннан тилерде. Кояштай без үсәбез, ныгып шулай үсәбез, үсәбез, үсәбез. Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев. Юбилеегез белән! Рәхмәт! Һәрбер юлның тармакланып китүе табигый. Безнең юл журналы да 1930 елда ике мөстәкыйль журналга аерыла. Беренчесе Яңалиф, исеменнән күренгәнчә, 1000 еллык гарәп имлясыннан ваз кичүнең прогрессив күренеш булуын раслау һәм пропагандалау рупорына әйләнә ул. Журналның икенче сыңары тагын да куркынычрак исем ала – «Атака». Һөҗүм. Ни өчен һөҗүм? Кемгә каршы һөҗүм? Хәер, максат куйган кеше һәрвакыт эзләгәнен таба ул. Шомлы вакыйгалар чылбыры «Җидегән» дип аталган уйдырма оешманы фаш итүдән башлана. Оештыручылары, дип яза Мөхәммәт Парсин, фабрикант улы Гадел Кутуй, сәүдәгәр улы Габдрахман Минский һәм динче-милләтче шагыйрь Төхфәт Ченәкәй. Бу оешмага әгъза булып мулла малае Нәкый Исәнбәт һәм мәгълүм Зыя Камалиның кияве Сәйфи Кудаш керәләр. Кызганам, кайчак күрәм дә гөл яңаклар йөзләрен, ул тамып торган илаһи карлыган күк күзләрен, ул чигәсен каплаган хуш чәчләрен, һәр төкләрен, ул гөнаһсыз гәүдәсен, ак кулларын, пакь күкрәген. Ник яралдың, дим эчемнән, күктән иңгән хур кебек? Ник елыйсың, аулак-аулак күзләреңнән нур түгеп? Йә сизәмсең алгы көндә шомлы хәлләр көткәнен, ул ефәктәй чәчләреңнең кан юарга үскәнен? Кемгә соң ләззәт синең тавышың, сәмави сүзләрең? Кемгә соң нигъмәт, гаҗәеп күз карашың, күзләрең? Ник яралдың бу түбән чүплек эчендә син, чәчәк? Аһ, сизәмсең, син чәчәкне нинди куллар черетәчәк? Яратам дисең син шуның өчен бар дөньяны онытам дисең син. Йөрәгем син онытма, дөньяны бу дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Йөрәгем син онытма, дөньяны бу дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Яратам дисең син шуның өчен бар яшәүдән ваз дисең син. Йөрәгем син ваз яшәүдән, бу яшәүдә мин бит бар, онытма син аны. Йөрәгем син ваз яшәүдән, яшәүдән мин бит бар, онытма син аны. Яратам дисең син шуның өчен бар дөньяны онытам дисең син. Йөрәгем син онытма дөньяны, бу дөньяда мин бит бар, онытма син аны. Йөрәгем син онытма дөньяны, бу дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Онытма син мине. Республикасының атказанган артисты Алинә Шәрифҗанова. Әйе, син матур идең. Синең бу матурлыгыңны хыял буяулары белән Көен таба алмыйча, җырламый тора идем. Ләкин синең йомшак мөгалләмәң, зәңгәр күзләрең тутырып елмаеп каравың миңа көч бирделәр. Уйлаган җырымны көйгә салдылар. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрының әйдәп баручы актрисасы Алсу Фәйзуллина. Яңалиф журналы да, Яңалиф үзе дә озын гомерле булмый. Озакламый бөтен төрки халыкларның алфавиты ашык-пошык урыс хәрефләренә алыштырыла. 1933 елда журнал яңадан Атака белән берләштерелеп, Совет әдәбияты исемен ала. Төссез, абстракт исем, шулаймы? Әйе, мәсләксез, таркау исем. Утызынчы елларда совет әдәбиятында басылган язмаларның исеменә күз йөгертеп узганда да җан өшеп өлгерә. Халык дошманнарының һәм аларның калдыкларының йөзен ахырынача ачарга. Политик гамьсезлекне бетерергә. Матур әдәбиятны дошман калдыкларыннан тазартырга. Ни аяныч, репрессия тегермәне тулы куәткә эшли башлый. Уйнамый дулкын бәреп яр читләрен җил булмаса. Үсми хөрмә таллары комнарда, гәр Нил булмаса. Таммый тамчы дәрьядан килгән болытлар булмаса. Кайдан алсын чишмәләр җан, әгәр Эльбруслар булмаса. Сайрамый былбыл, кунып сайрарга таллар булмаса. Җырламый җырчы, әгәр күгендә сандугачлар булмаса. Соң ничек бәйрәм сазын чалсын җырчы, әгәр уйласа, Бер генә яфрак та ул кунган агачта булмаса. Бер генә яфрак та язмыштан изелгән халкына, һәр туганы ләхтенә сарылып өмидсез ыңгыраша. Ни кирәк чапкын көрәш, салкын йөрәк башкасына, ил эчендә иң өчен кипкән сыныклар булмаса. Ваемсыз җил бәреп керде кырдан. Туздыра җил кибән түбәсен. Иләс җилгә дәвер күпмегәдер тулы ирек биргән, күрәсең. Кайларда сез? Шундый җилле төндә кайларда сез, газиз дусларым? Яңа яра сала йөрәкләргә илебезнең иске дошманы. Дене түгел, көне өчен генә яшәп илнең кайбер кибәге төтенли дә дөмгә сөйри бүген иң кадерле эре ирләрне. Ил йөрәге матәм кичергәндә бәйрәм итә кемдер типтереп дозорлыкны, гадел изге эшне явызлыкка сугым иттереп. Кояшка син йөрәк, йолдызларга бу ни хәл дип сорау бирәсең. Алар дәшми. Гамьсезлекнең дәвер күпмегәдер бәйле кулын чишкән, күрәсең. Ак җилкәннәр белән кичеп үтә, Хыялымны күксел диңгездә. Син яшәгән ерак микән? Шуны гына уйлыйм мин үзем. Ак җилләре чәчләремдә уйный, Ак чарлаклар озата илемнән. Беләсеңме икән асылрак, Ни ашкынып сиңа килгәнне. Хыялымда язлар чәчәк ата, Бөдрәлгән кебек бөдрә кар. Ак җилкәннәр, ак күңелем белән Яннарыңа киләм каршы ал. Ак җилкәннәр, ак күңелем белән Яннарыңа киләм каршы ал. Татарстанның атказанган артисты Илгиз Зәкиев. 1941 елның 22 июнендә иртәнге сәгать 4тә сугыш игълан итмичә фашист илбасарлары Совет иленә бәреп керә. Шәһәрләрне, авылларны утка тота, ялкын телләре күккә үрли. Шундый хәлгә тарыган халыкта уку-язу кайгысы калырлыкмыни югыйсә. Әмма тормыш без уйлаганнан катлаулырак та, гадирәк тә шул. Баксаң, андый вакытта, киресенчә, әдәби сүз дошманга каршы көрәшерлек көч, кайгы-хәсрәттә юаныч, җан ярасына дәва булып әверелә икән. Совет әдәбияты Бөек Ватан сугышы елларында берөзлексез чыгып килә. Ул чакта журналның җаваплы мөхәррире булып торган Гази Кашшаф соңрак болай дип искә алачак, Совет әдәбиятының һәрбер саны теткәләнеп беткәнче укыла, кулдан кулга күчә. Тылдан бик кадерле бүләк төсендә фронтка юнәлә. Хәрби частьләрдән махсус соратып алалар, кичектерми, фәлән-фәлән саннарын җибәрегез дип тә таләп итәләр. Совет әдәбияты журналы сугыш елларында халыкның юлдашы, сердәше, юанычы һәм куанычы булды. Ә журналның төп авторлары фронтка китә. Алар, Габдрахман Әпсәләмов, Ибраһим Гази, Хатыйп Госман, Әхмәт Ерикәй, Шәйхи Маннур, Сибгат Хәким, Муса Җәлил һәм башкалар. Татарча язу танучы һәм бу дәфтәрне укучы дуска. Моны язды татарның билгеле шагыйре Муса Җәлил. Аның тарихы болай. Ул 1906 нчы елда туган. Квартиры Казанда һәм Мәскәүдә. Илдә иң зур шагыйрьләрдән санала. 1942 нче елны сугышка килде һәм әсир төште. Әсирлектә күп азаплар чигеп, 40 үлемнән калып, ахырында Берлинга китерелде. Берлинда сәяси яшерен оешмада катнашуда, совет пропагандасы таратуда гаепләнеп кулга алынды, төрмәгә ябылды. Бәлки, аны үлем җәзасына хөкем итәрләр. Ул үлә. Ә аның әсирлектә һәм тоткынлыкта язган 115 шигыре бар. Ул шулар өчен кайгыра. Шуның өчен 115 нең 60-ын гына булса да күчереп калдырырга тырышты. Әгәр бу китап кулыңа төшсә, шигырьләрне яхшылап, дикъкать белән акка күчер, сакла. Һәм сугыштан соң Казанга хәбәр итеп, үлгән татар халык шагыйренең шигырьләре итеп дөньяга чыгар. Минем васыятем шул. Муса Җәлил, 1943 ел, декабрь. Илгә кайткач, урының түрдә булыр, яшь балалар алыр уратып. Кайгы сине хәзер кыерсытса, шатлык назлар, җиңү юатыр. Син сөйләрсең җанлы әкият итеп, безнең авыр яшерен көрәшне. Бу әкияттә күпме ялкын барын, зирәк яшьләр әллә күрмәсме? Без әйтербез, безгә кирәк түгел мактау, бүләк, чәчәк бәйләме. Иң зур бүләк безгә барыбызга да илнең уртак җиңү бәйрәме. Өйгә кайткач тагын кунак-кунак йөрешербез әүвәлгечә без. Бер ичмасам утырып үз илебезнең аракысын, кымызын эчәрбез. Килер ул көн, дускай, тик борчылма, бары өметең сүнә күрмәсен. Алыштырыр тиздән Казан Кремле шакшы мырман төрмәсен. Бәйрәм булыр, дускай. Бу бәйрәмгә безнең дә бит тулы хакыбыз. Иң данлысы, керсез һәм нык килеш кайтты илгә изге антыбыз. Нинди гүзәл, матур минем халкым. Алинә һәм Азат Кәримовлар. Иң аянычы, шундый дәһшәтле елларда да тышкы дошман белән көрәшүдән генә канәгатьләнмичә, эчке дошманны эзләү дә дәвам итә. Әле 1940 нчы елда ук Нәкый Исәнбәт тырышлыгы белән совет әдәбиятында данлыклы Идегәй дастаны дөнья күрә. Әсәр татар халкының шанлы тарихына, аның рухи хәзинәләре байлыгына, гүзәллегенә мәдхия булып яңгырый. Мондый әрсезлекне, башбаштаклыкны, әлбәттә, совет хакимияте күтәрә алмый. 1944 елның 9 августында партиянең Үзәк Комитеты махсус карар чыгара. Анда татар зыялылары милләтчелектә, Алтын Урда чорын идеаллаштыруда, ханнар-феодаллар эпосын популярлаштыруда һәм бизәк күрсәтүдә гаепләнә. Татар обкомына республика тарихын җитешсезлекләрдән арындырып, дөрес итеп язып чыгарга күрсәтмә бирелә. Аеруча татар, урыс һәм башка халыкларның бергәләп илбасарларга, царизмга каршы көрәшенә, Татариянең совет чорында чәчәк атуына басым ясарга тәкъдим ителә. Бу карар төрки-татар тарихи-мәдәни мирасын өйрәнүгә балта чаба, билгеле, аны рәсми идеология кысаларына куып кертә. Әмма Идегәй дастаны Совет әдәбияты журналы аша бөтен дөньяга таралып өлгергән була инде. Исәнтәев. Алтмышынчы еллар. Илдә җепшеклек тантанасы. Бөек Җиңү шатлыгының көче сүрелмәгән әле. Һәркемдә күңел күтәренкелеге, киләчәк тормышның һичшиксез матуррак, ямьлерәк, иреклерәк булачагына ихлас ышану. Ил яңара, үсә, төзекләндерелә, кеше галәмне яулый. Сәяси золым корбаннарының исеме триумф белән яңадан илгә кайта. Һәм шушы шау-шу, эйфория арасында 1965 нче елның май санында совет әдәбиятында күләме ягыннан бик кечкенә, әмма эчтәлеге ягыннан гаять зур бер игълан бастырыла. Хөрмәтле иптәшләр! 1965 елның июль саныннан Совет әдәбияты журналы Казан утлары исеме белән чыга башлаячак. Редакция. Казан утлары. Ниндидер серле яктылык, җылылык бар бу исемдә. Ут исеме кергәнгә генә түгелдер инде ул. Анысы өчен дә булу ихтимал, чөнки инде кичәбезнең башында ук исеменә күрә җисеме дип искәрткән идек бит. Әдәбият тарихында өр-яңа чор башлана. Җаныңның ваклыгын сылтама заманга. Куркырга, өркергә җай бар ул һаман да. Ә бит бар кешеләр шәхесен ватмаган, хаклыкны саклаган, вөҗданны сатмаган. Әйткәннәр, тарихтан түгелсәм түгеләм, изелсәм изеләм, әмма дә бөгелмәм. Үзләре сеңсә дә, рухлары калыккан. Әнә шулар үлеме җан өрә халыкка. Асылыңны яшереп, кыланма ни генә, буыннар хәтерендә бары да чигелә. Җаныңның ваклыгын сылтама заманга. Әгәр көнең ямьсез узса, елмаерга көч тап, кеше. Бу көнең, матур аеңның нәни генә бер өлеше. Аең ямьсез узганда да елмаерга көч тап, кеше. Бу аең, матур елыңның нәни генә бер өлеше. Елың ямьсез узганда да елмаерга көч тап, кеше. Ел бит ул матур гомернең бик кечкенә бер өлеше. Тик гомерне ямьсез итеп уздыра күрмә син, кеше. Кыска гомер, җирдән алган синең матур, зур өлешең. Бабам сөргән. Гомере буе сөргән. Ул тән табып сөргән. Буразнага ятып җан биргән туймаганга туган җирдән. Атам сөргән, штык белән йөргән, фашистларга тиздән үлем килер дигән, танк астына кергән, туймаганга туган җирдән. Киерелеп эшлим, тир таммасын димим, кирәк булса, кан да тамар миннән. Бабам бетермәгән, атам бетермәгән, буразнаны сөрәм. Туймаганга туган җирдән. Вакыт, җеп, мин, энә. Кадалам мин җиргә һәм күккә мин менәм. Вакыт, җеп, мин, энә. Беркетәм зәңгәргә җиремнең карасын. Аякка җир буйлап, ә башка күк буйлап барасы, барасы. Вакыт, җеп, Мин, энә. Бер төшәм, бер менәм, өйләрне, юлларны, урамны, урманны, барысын да мәңгегә мин җиргә беркетәм. Шул минем тегешем, чигешем шул менә. Җентекләп кара син, вакыт җеп, син, энә. Кичә Кичә җем-җем көлгән гөлләр башын игән бүген таңда. Башка гөлләр үсә хәзер, башка кызлар бии тауда. Миләүшәләр сөя идем, бүген алда Резидалар. Тауда һаман кызлар бии, яшьлек белән кочаклашып, таңга кадәр бии алар. Үзгәрәме шулай кеше? Ошый иде миңа зәңгәр, хәзер нинди төскә гашыйк? Бии алмыйм таңга кадәр. Кичен кара иде бу чәч, кырау төште әллә таңда. Яшьлек үтә. Ләкин анда яшь гөлләрне кочып, япь-яшь кызлар мәңге биер тауда. Кадерле дуслар, сәхнәдә кичәбезнең күрке, Казан нуры ансамбле уйный. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Рәсим Ильясов. Солистлар Булат Хисмәтов һәм Рамазан Гыйниятуллин. Казан нуры оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе Татарстан Республикасының халык артисты Рәсим Ильясов. Солистлар Булат Хисмәтов һәм